Җәй ул ял көннәре кебек, шулай ук көтеп алынган, шулай ук кирәкле һәм кызганыч ки, шулай ук тиз узып китүчән. Июнь аен җомга, июльне шимбә, августны якшәмбе белән чагыштырып булыр иде. Бик тиздән без җәйнең якшәмбесенә дә килеп керербез. Хәзерге вакытта вакытны ашыктырмый гына бу атнаның лидерын барлап үтик. TMTV-да топ-клип хит парады. Сәлам сезгә. Бу атнада кемнең күз яшьләрен сөртүен чамалагансыздыр. Бик кызганыч, тик әлеге клип бу атнада үз позицияләрен саклап кала алмады. Хушлашыйк. Bir яхшының bir яманы дигәндәй, аның каравы хит парадка ташкын булып өр-яңа клип килеп керә. Клип хуҗасы Лилияна Ирназарова Башкортстан кызы булуына карамастан, Татарстанны, Казанны бик якын күрә. Шунысын да әйтеп узыйк, Лилиянны йолдыз буларак нәкъ менә Казан танытты. Сүзне шушы урында туктатып, клипка күчик. Һәм клип ушаса 1320 номерына аның өчен тавышлар да юллыйк. Şaqqa qaytqan bulaman Dayanır dayıdıraq Qaldı jilikəm barım Durmuşumda hər şaq sizəmən Ütəkən yıllar əti Qalğan yoxşılığın Qaytarasın sinə Şatı qısın Dayanır dayıdıraq Qaldı jilikəm barım Durmuşumda hər şaq sizəmən Ütəkən yıllar əti Qalğan yaxşılığın Qaytarasın sinə
Узган атнада хит парадка килеп кергән Дилдана шушы көннәрдә шәхсән Салават Закиевичның кулыннан үзенең кызыл дипломын алган. Ул хәзер дипломлы белгеч. Бу факт белән без дә аны кайнар котлыйбыз. Менә хәзер иҗатка тулысынча бирелсә дә була. Чөнки вакыт та бар, белем дә бар. Бик күп йөрдем матур болыннарда, шишкәләрен генә өзмәдем. Шул шәшкәләр бүләк итәр өчен сиңа килер юлны белмәдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән берем сине тиңләдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән берем сине тиңләдем. Зәңгәр күк йөзендә кыр казылары сәлам биреп безгә очалар. Алар гүя шиксез яратудан, мәхәббәттән күкне кочалар. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән берем сине тиңләдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән берем сине тиңләдем. Урманнарга кердем, адашмадым, киң суларда yüzdüm, батмадым. Сине көттем, сиңа йөгереп килдем, саф мәхәббәт сиңа сакладым. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән берем сине тиңләдем. Гомрем буе йолдыз арасыннан күңелем белән сине эзләдем. Язмышыма бәхет кушар өчен бердән берем сине тиңләдем. Булат Байрамов тормыш иптәше Ләйсән Кимаевага шәшке тун бүләк итте. Шәшке тун гына да түгел, көзгә кияргә күн куртка да алмаячак. Беләсезме ни өчен? Чөнки бу Ләйсәнгә кирәкми дә.
Cressida бренды рекламасында төшкән өчен Лейсәнгә узган кышта тун бүләк иткәннәр. Шушы көннәрдә Гимаева көзге коллекцияның фотосессиясенә җыена. Бәлки бу юлы ул яңа курткалда булып куя. Әлеге кибетнең хуҗаларында идея да бар. Кышкы коллекцияны рекламалаганда Булатны да чакырырга уйлап торалар алар. Менә шундый шәп тандем. Өйдә дә бергә, клипта да, рекламада да. Her gülünde üç şişege var, tabiat şuna kunetken. Biz de bir tabiat balası, tabiat güleyirken. Partiyenler bular diye sıkmasın başkaları da. Min yaprak, sin çiçek bulur, ibrelik başkaları da. Partiyenler bular diye sıkmasın başkaları da. Min yaprak, sin çiçek bulur, ibrelik başkaları da. Şuna kübürkem Bizde bir tanrılarından Bu jirge indi girkem Partiyenler bular diye Sıkmasın başkaları da Min yaprak, sin çiçek bulur Kibrelik bahçaları da Partiyenler bular diye Sıkmasın başkaları da Min yaprak, sin çiçek bulur Kibrelik başkaları da Her jırnında üskiye var Şermele tırmış kurken Turmuşubuz kurken bulsun Parlap jirlik biz irken Partiyenler bular diye Sıkmansın başkaları da Bir yaprak, sin çiçek bulur Kibrelik başkaları da Partiyenler bular diye Sıkmansın başkaları da Bir yaprak, sin çiçek bulur Kibrelik başkaları da Bir yaprak, sin çiçek bulur Kibrelik başkaları da Bir yaprak, sin çiçek bulur Kibrelik başkaları da Ринат Гелфанов бу айларда жанын һәм тәнен сафландыру белән мәшгуль. Сәхәргә торам, авыз ачуны көтәм. Уйлар әлеге изге ай белән бәйле. Иҗатта да шуңа күрә әлегә тынлык хөкем сөрә дип җавап бирде ул. Бик беләсегез килсә, Гелфановның чын-чынлап ураза тута башлавына быел 10 ел икән. Менә бит, булганнан бар да була. Зур хөрмәт сиңа, Гелфанов. Мәхәббәтне минем күздән, минем сүздән Син эзләмә, син эзләмә Һавадагы болытларны җир тарата, гүрләр япа, өстән көнде
Вакытлыча байлык, шатлык, кайгы дөньяда. Фани дөньяда. Жер әйләнә, бездә шунда тәгәрибез һәм кайныбыз. Кемдер искә, югарыга, кемдер аска. Син эзләмә мәхәббәтне, син табарсың бик тырышсаң минем җырда. Барда вакытлыча син мин килгән без бу дөньяга. Фани дөньяга. Барда вакытлыча байлык, шатлык, кайгы дөньяда. Фани дөньяда. Барда вакытлыча син мин килгән без бу дөньяга. Фани дөньяга. Барда вакытлыча байлык, шатлык, кайгы дөньяда. Фани дөньяда. Ирина Сайфуллина исә бик зур эш башкарган. Ул фатир сатып алган. Хәзер исә шул фатирны җиһазлау белән мәшгуль талантлы җырчыбыз. Ә беләсезме, ул яңа фатирны алу белән иң беренче итеп нинди эш башкарган? Ул TMTV-ны карар өчен кабельле телевидение тоташтырган. Әгәр сезнең дә әле өйдә телевизорыгызда безнең канал юк икән, шабыгыз почтага. Үзегезгә TMTV каналы кертүне сорагыз. Без бит бергә булырга тиеш. Кавышуда көтмим, берни өмет итмим. Язмыш белән күптән килештем. Хәтирәләр аша, узган еллар аша, үткәннәрдән кайтып килешем. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карар
Кайтмый кышылар, язлар җитми җиргә кабаттан. Хисләр сүнеп бетми, теләсәң дә китми, йөрәгең түреннән яраткан. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Бирер идем соңгы сулышым. Топ клип хит парадының икенче бишлеген ачып җибәрик. Җырчы Анзу зур һөҗүмгә әзерләнә. Моның өчен ул махсус битлек, халат һәм бияләйләр әзерләгән. Нинди һөҗүм дип баш ватмагыз. Сүз бал аерты турында бара. Әнием белән умарталыкта кайнашырга бик яратам ди. Анда кортларны карау шундый рәхәт, алар безелли, ә мин аларга кушылып җырлыйм. Менә шундый гармониядә әлеге Анзу. Тик шуңа да карамастан, һөҗүм турында да ул онытмый корт чакыры. Сине мин язмыш иле алып килгән, ахры күрәсең. Һәр көн саен сине килә, минем килә, бик тә күрәсем. Иң якын кешем, син бит үз ишем, иң татлы төшем, бала җимешем, алтын көмешем, йөрәк тибешем. Йөрәктәге якты йолдызым син, йөрәктәге татлы хыялым син, җанымдагы җылы кояшым син, күңелдәге язгы сулышым син. Әгәр мин шулай җандай күреп өзлеп сөймәсәң, атмас идем гөлләр кебек, матур хаям минем димәсәң. Күңелем булса, яныма килсәң, ягымым дисәң, иркәләп сөйсәң, һәм назлап үпсәң, иң якын итсәң. Йөрәктәге якты йолдызым син, йөрәктәге татлы хыялым син, җанымдагы җылы кояшым син, күңелдәге язгы сулышым син. Син бит мине иркәм сөйдең, тиңнәр күреп ғорур аккошка.
Сен миңа бүләк иткән өчен рәхмәт әйтәм язмышка. Сен миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Бездә бер теләк, ялкынлы йөрәк. Сөю бар димәк, ул иң зур бүләк. Йөрәктәге якты йолдызым син, йөрәктәге татлы хыялым син, җанымдагы җылы кояшым син, күңелдәге язгы сулышым син. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Син кояшым, йөрәктәге татлы хыялым. Топ клипта катнашучы Сылуны мин әкияттәге Нишкәбилгә ошатам. Бире дә нишкә, үзе дә эшчән. Менә бу атнада әлеге шибәр туташ 2 өр-яңа җыр яздырган. Хәтта шуның берсенә җәй биткәнче клип та төшерергә ниятләп тора. Менә монсы миңа бигрәк тә ошый. Юкса әлеге клипны караган сайын синең өчен туңып куям. Бррр. Иркәли таң йолдызлары, синең битеңнән үбәләр. Синең җаның шундый матур, яши күканда күбәләк. Аның төсе яшел кызыл, аның уенда таптаю. Тагын аз генә карасам, ышыклар китермен күк караңгыдан саклап өрүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Аллыгылы чәчәкләрнең берсендә иснәми китләр. Аларның арасында бит бер гүзәл чәчәк күксендә. Кошлар белән сөйләшәсең, серләшеп туймас йөрәгең. Җимешем шундый булып кал, теләмим үзгәргәнен, караңгыдан саклап өрүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан саклап өрүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан саклап өрүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан саклап өрүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Иркәли таң йолдызлары, синең битеңнән үбәләр. Закламый бу атнаның лидеры да билгеле булачак. Әлегә пьедесталны ачып җибәрик. 3нче урын. Ә сез хәзерге вакытта автор башкаручы Гүзәлиянең кая икәнен беләсезме? Әйе, бездә озак вакытлар лидерлыктан китмәгән клипны төшергән авылда ул. Анда нишли дисезме?
изге айда ифтар үткәрергә кайткан. Мондый изге эшләре өчен Гүзәлиягә һәрберебез бершәр SMS юллап куйсак та ярый. 1320 номерына. Үзәкенездер уйный гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармуны моңлы авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрен. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрен. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Гармуны моңлы әтекәй җыры бит ул, әйдә тагын бер искә төшсен. Туган җирләрен ташлап киткәннәр, ишетсә тагын яшен түксен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрен. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрен. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Үзәкенездер уйный гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармуны моңлы авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрен. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрен. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Һаман да сагынам авыл көйләрен. Диджей Радик җәйгә үз студиясын Рыбушкин авылына күчереп торган. Ике куянның койрыгын бер юлы тотмакчы ул. Авылда да ял итә, эшендә эшли. Коллегасы Рөстәм дә тик ятмый, яңа альбом яздыра. Аның да альбомы тиз темплы җырлардан торачак ди. Уңышлар егетләр. Тавышың күбрәк ачык күрә ди, алдан минем җырым.
Сиңа бүләк, мен сиңа яхшы кәефтәлек, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Şəkərdə qıyınlıq sənə birsə, uylamağanda yazmışım səndən gülsə, davışım nəsin işitirsən yürekdən, yüreğimni jalatar benim жылы sözlər. Davışım kübrək aşıp radiodan benim жүрем, сиңа бүләк, мен сиңа яхшы кәефтәлек, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Тавышым күбрәк ашып куй радиодан минем жүрем, ә син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың, чын юлларың. Yazmışım gül appak kağıt bitti, kalem tüslerim saylarga sen yürekli, etinlemelim yavuz söz ekenlerin, yılmayıp yaşa ele duyup durmuşken ben. Davuşum kübrek aşıp radiodan benim жүрем, сиңа бүләк, мен сиңа яхшы кәефтәлек, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Тавышым күбрәк ашып куй радиодан минем жүрем, ә син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың, чын юлларың. Тавышым күбрәк ашып куй радиодан минем жүрем, сиңа бүләк, мен сиңа яхшы кәефтәлек, минем барлык сүзләрем булсын терәк. Тавышым күбрәк ашып куй радиодан минем жүрем, ә син тик барып елмаеп яшә һәм уңышлы булыр синең юлларың, чын юлларың. Әйе, сіз ялгышмадыңыз. Бүгінде хит парадыбызның лидеры ул Лия Шамсина. Әлеге йылдызчыкның фанатлары да үзе кебек үк актив. Күрәсезме, ничек яратып тавышлар йыллыйлар алар Лия өчен. Фанатларга да, Лияга да бишлеләр өләшеп, топ клип хит парадының музыкаль олимпында Лия Шамсина дип игълан итәм. Yaralana gadi süzden
Ак кулар минем әниемдә. Шул кулларда иркәләнеп үскән. Рәхмәт әйтәм карап күзләреңә. Шулай итеп, бу атнага клиплар ярышы тәмам. Алдагы атнада кайсысы җиңәр, кайсы клип төшеп калыр? Сездән тора. Моның өчен тавышлар юлларга кирәк. Тавыш юллауның 2 ысулы бар. Беренчесе SMS аша 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның кодын язып, SMS юллап. Икенчесе интернет аша безнең сайтка кирип, тавыш биреп. Бүгенгә мин Ильяс Газизов сезнең белән сау булашам. Очрашырбыз. Пока.